Хәерле сәгатьтә, кайнар сәламнәр, хөрмәтле Туган тел телеканалының сертификат тапшыруын тамашачылары. Эфирда янәдән мин Роза Хайруллина. Дуслар, бүген без сәләтлеләрдән дә сәләтле җырчы, композитор, шагыйрә, рәссам Флюра Шарипованың иҗат кичәсенә килдек. Һәм инде сезне дә, һәммәгезне дә мин экраннар янәшәсенә якынрак чакырам. Чөнки Флюра апаның иҗаты белән якыннанрак танышып, аның килгән кунаклары белән аралашып, сезгә бик татлы, бик күңелле репортаж эшләргә без керештек. Шуның өчен һәрвакыт Туган тел телеканалы сертификат тапшыруы белән бергә булыгыз, дуслар. Без башлыйбыз. Sağ bulunuz, sağ bulunur bazılarım, ayrılığı sizden ağırlam. Sağ bulaşıp kullarımını suzan, kullarıma yava kavrılam. Хөрмәтле Туган тел телеканалының сертификат тапшыруын тамашачылары, сезнең каршыгызда бүгенге безнең тапшыруыбызның герое Флюра апа Шарипованың бер туганнары. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кич. Бүген менә безнең сеңлебезнең бик матур юбилей кичәсе. Ул бит инде безнең шул хәтле талантлы, матур, шул хәтле оҗмах кышыдай кеше инде, шул хәтле ягымлы, бүтән кешегә ярдәмчел, безгә дә шулай ук нык ярдәмчел. Без гел шулай бергә тату гомер итәбез. Менә минем иптәшем Айдар, бер туган сеңлебез Венера. Аллага шөкер, бергә 3 тагандай. Флюраның шигыре дә бар безнең турында, 3 таган дигән, 3 тагандай таймай бер-беребезне поддерживать итеп яшәп ятабыз. Флюра туганыбызга озын гомерләр, матур тагын шигырьләр, җырлар язуын, рәссамнар ясауын телибез. Әйе, менә безнең оныгыбыз Фидель, ул да ниннәнәйнең җырын бик яратып тыңлай, җырлап та күрсәтер бәлки әзгенә. Фидель, сиңа да хәерле кичләр. Кайсы җырын яратып башкарасың апаңның? Сәламәт бул, балам, хомерле бул, балам, акыллы бул, тауфиклы бул, бәхетле бул, балам. Сәламәт бул, балам, хомерле бул, балам, акыллы бул, тауфиклы бул, бәхетле бул, балам. Афәрин сиңа, Фидель. Менә нинди матур истәлекле җырны син инде яттан беләсең. Рәхмәт сиңа. Чынлап та карап торам, бик дус, бик тату яшисез бугай Флюра апа белән, чөнки менә бу бүген шушы күркәм табынны да сез әзерләдегез, килгән артистларыбызны чәй белән сыларга, шулай бит. Алла бирсә, әйе, артистларны чәй эчереп, күңелләрен күтәреп, әзрәк поддерживать итеп үтергә дип өмет итәбез. Концерт матур үтәр дип өмет итеп көтеп калабыз инде. Мин гаиләдә төпчеге булам. Флюра апайымны бик яратам. Аның иҗаты белән сокланам. Ул безнең бик тырыш, бик туган җанлы, барыбызга да вакыт итеп тора. Туганнарга гына түгел, бүтән кешегә, бүтән дөньяга яхшылык белән матур итеп карый белә. Барысына да ярдәм итәргә әзер. Мин апама шушы көндә бик зур бәхетләр телим. Иҗади уңышлар телим. Шушы концертының матур итеп үткәнен, оннан да ары матур итеп концертлар куеп, матур җырлар, матур җырлар язып, матур рәсемнәр төшереп, матур итеп, бәхетле итеп яшәвен телим. Флюра апа бит әйтергә кирәк, уникаль талант иясе. Ул шагыйрә, ул композитор, ул рәссам. Сез бер туганнар. Ә менә сездә нинди сәләтләр бар икән? Бәлки сез дә көйләр язасыздыр, шигырьләр иҗат итәсездер. Әзрәк кенә шигырьләр яза торган гадәтем бар дип әйтәм. Минем шигырьләргә апаның язган көйләре белән җырлар да бар. Нинди җырлар икән ул? Әйтеп китсәгез. Ага сулар дигән җырлар бар. Шуннан Муел чәчәге дигән җыр бар. Өмер киртә дигән җыр бар. Бар инде шунда тагын байтак кына җырлар. Хөрмәтле дуслар, гримеркаларга сәхнә артына без сәяхәтне башладык. Һәм инде менә беренче гримерка, ул инде үзегез күреп торасыз, бүгенге концертның герое дип әйтәбез инде. Флюра апа Шарипова кирип хәлләрен белик әле, дуслар. Әйдәгез безнең белән. Аны бизиләр, ясыйлар. Флюра апа, хәерле кичләр сезгә. Ассаламу алейкум. Хәерле кич.
бик матурланып, бизәнеп төзәнеп утырасыз. Кәефләрегез ничек сез бүген үзегезне хис итәсез? Менә берничә минуттан шушындый матур, грандиоз юбилей тантанагызга багышланган концертыгыз башлана. Гомумән ничек үзегезне хис итәсез? Мин бик шатмын инде, дулкынланам, барса үзүртендә микән дип дулкынланам, ничек үтә дип дулкынланам. Бик шатмын. Менә нәрсә өчен аеруча дулкынланасыз сез? Нәрсә борчыйсызны? Бер нәрсә дә борчымый. Дулкынланам гына. Борчымын, бер нәрсә дә борчымый. Аллага шөкер, менә янымда дусларым, менә алсы Казаннан хатлы килгән. Менә минем Ләйсәнем минем матурлый шибәрләтә. Шуннан менә минем кызларым мине киендерәләр, Людмила белән Сәлимә кая ул. Минем янымда дусларым бар. Фарзана йөгереп тора, ул сценарий эшләде, ул бөтен нәрсәне эшләде инде. Шундый дусларым булганда бик борчылмыйм, дулкынланам гына. Ярый. Без сезгә бары тик бәхетле дулкынлану хисләрен телибез һәм уңышлар телибез бүген кичәдә. Ялгыз гына яшәп булмый бу җирләрдә. Дуслар кирәк, каршы барырга җирләргә. Кайгыларны үтәр өчен дуслар кирәк. Дуслар, сезнең игътибарга без Флюра апаның иҗат җимешләре, аның үз куллары, үз күңеле белән иҗат иткән рәсемнәрен карап китәргә тәкъдим итәбез. Игътибар. Флюра Гудбулхаевна, мин сезне үземнең исемнән һәм телеканал Туган тел исеменнән чын күңелдән туган көнегез белән, шуны юбилейгыз белән котлыйм. Уңышлар сезгә, иҗади уңышлар, сәламәтлек, тазалык. Менә бу чәчәкләр һәм менә бу диплом сезнең өчен. Флюра Гудбулхаевнаның иҗади эшләре карап торам. Аның кызык кына җырлар. Ул бит үзе художник булган өчен күрәсең иҗади эшләре шундый своеобразнырак булып чыга. Анарга уңышлар телим, сәламәтлек, тазалык һәм алдагы вакытларда да безне үзенең җырлары белән сөендереп торсын. Алсу менә әле яңа гына башкарып киткән җырларыгыз, ул туган көн һәм күңел дип ат. Минем күңел җырае. Шариповның иң яраткан җырларының берсе. Мин инде ул җырларны ишеткәч үк миңа җырлап булмасмы икән дип шундый теләк белән Флюрага инде килгән идем һәм ул Аллага шөкер бер сүзсез миңа шушы җырларны бүләк итте. Һәм мин бер концертта да калдырмыйча яратып җырлыйм һәм менә шушы Флюраның җырга керткән ниндидер күңелнең иң төптә, иң түрдә булган bütün хисләрне мин ничектер тоям дип әйтсәм дә була, чөнки без Флюра белән ничектер бер җиптә дип әйтикме соң, һәм аның хисләрен мин тоеп яшим, җырлаганда да тоеп җырлыйм. Siz ничек уйлыйсыз? Менә шушымы, шушы әле яңа гына әйтеп киткән фикерләрегезме, җырның хит булу серләре, әллә инде менә җырны хит ясар өчен менә нәрсә эшләргә кирәк? Кемнән тора? Җырчыдамы, композитордамы? Менә шушы сорауга мин бер нинди дә җавап бирә алмыйм, чөнки җырны нәрсә хит ясый икәнен мин үзем дә аңламыйм. Кайчак шундый матур җырлар
башкарасың, хит булырдыр дип уйлыйсың, алар кешенең күңеленә ничектер менә үтеп керми. Кайвакыт булгалый менә җиңелрәк җырларда башкарып, җиңелчәрәк бераз теге күңел ача торган җырны башкарасың, ул ничектер кеше күңеленә кереп кала һәм популяр булып китә. Аның сырын беркем дә белми дип әйтергә мөмкин. Флюра апа, менә без сезне инде икеләтә бәйрәмегез белән котлыйсыбыз килә. Беренчедән, сезнең быел матур юбилей. Дата санын әйтеп тормыйбыз дуслар. Флюра апага бары тик 18 яшь тулды гына дип әйтәсе килә. Иҗат иткәнегезгә 20 ел. Һәм инде менә бүген шундый искитмәле җылы, рәхәт, күңелле тамаша бүләк иттегез сез халыкка. Без сезне тәбрик итәбез. Якыннарыгыз әйтеп киттеләр, сез чынлап та рәссам. Без аны сезнең сурәтләрегездән дә күреп аңладык. Рәссамга, менә кайсы сәләтегез сезнең менә күңелегезгә якынрак? Сез бит инде күп кырлы талант иясе. Шагыйрә, композитор, җырчы һәм рәссам. Кайсысы беренче урындарак сезнең өчен? Аның беренче урыны, икенче урыны юк инде ул. Алар барысы да мин бит инде ул. Ул барысы да күңелдә булган хисләрнең чагылышы. Краска алсаң, буяу алсаң бит инде ул картина чыга, сүрәт чыга, рәсем чыга. Инде ноталар алсаң, җыр чыга, сүзләр алсаң, шигырь туа. Ул барса бер бит инде ул. Шул минем ичемдәге кайнаган хисләр, минем тормышка карашым, минем бар булмышым инде ул. Күңел халәтегез нинди булганда сезнең күбрәк илһам килеп, иҗат җимешләре матуррак һәм нәтиҗәлерәк туа икән? Аны менә бүген концертта утырган кешеләрдән сорарга инде. Минем менә бик теге җанга үтә торган җырлар да бар, күңелле җырлар да бар. Кайсысы халыкка ныграк ошый икән дип сорарга кирәк. Чөнки төрле халәттә буласың бит инде ул. Тормыш булгач теге кайгырган чак була, теге шатланган чак була. Бүтән вакытта да җыр языла инде ул. Минем теге бер вакытта гына язылмый. Ул төрле җыр, төрлечә дөньяга килә. Юлия, менә бүгенге көндә син инде Флюра апаны 2 җырын башкарам дисең әйме? Менә ничек уйлыйсың? Менә нәрсәсе белән ошыйсың Флюра апа иҗат иткән җырлар? Ее душевность, ее внутренняя гармония, она очень лирична, она очень многогранна, она очень талантлива, она и рисует, она и пишет стихи, потрясающая гармония в ее текстах, в ее музыке. Это то, что, наверное, каждого артиста, исполнителя окрыляет, найти свою мелодию, да, найти свой стих, и то, что близко к твоему тембру, к твоей душе, к твоему состоянию. И она очень хорошо чувствует каждого исполнителя, и, наверное, ноты ложатся на стихи так же потрясающе красиво, как и она сама. Байтак еллар инде хәзер безнең таныш булуыбызга һәм был танышлыкка бик тә шатмын. Чөнки шундай бик талантлы кеше ул Флюра. Улың бына бер кешегә ниндәй һөнәр хайган. Ул иф киткес картиналар төшерә. Һәм моңлы йырдар иҗат итә. Хутлы шигырьләр яза. Һәм үзе бик назлы итеп, моңлы итеп уларны башкарала һәм бына артистларның репертуарында байыта. Уга олы рәхмәтле бит. Бына мин уның йырдарын үзем дә йырлайым. Шулай ук бына безнең дуэтларыбыз да бар Резда Аминева менән. Бик матур йырдары уның. Флюраның тагыла шундай сыйфатларын әйтеп битмәй булмай. Без бергәләп гастрольләрдә ла йөрибез бит инде. Менә шул вакытта кешене ханалатыйлар бит. Ул вакыты юк вакытын бар итеп, шундай тәмле кәстәр бешереп, юлга ла халып ала, өенә лә сакырып хайлай. Һәм ул бездә һәр вакытта ла юлда курсалап барысы, ул менә барысы ла һәйбәт буласак дип бездә тынысландырусы, ниндәй концертлар булганмы, башка кисәләр
оештырабызмы, һәрвакытта ла безгә үзенең йылы һүзе белән ярдәм итеп тора. Олы рәхмәтле бит Флюра һиңа. Бармы менә сезнең үзегездә иҗатыгызга булган мөнәсәбәтләрдә ниндидер менә җитешмәгәнлек, менә нәрсәдер җитми минем иҗатыма, нәрсәдер өстендә тагын эшләргә кирәк дигән уй фикерләрегез бармы? Юк, нәрсәдер җитми дигән нәрсәгә минем башыма бер вакытта да килми ул. Мин менә нәрсәдер күрәм дә, шуны менә ишемдә булганны халыкка әйтергә тырышам. Бартык әйтергә тырышам да, әйтергә тырышам. Әле тагын менә шуны әйтәсем бар әле, тагын менә шуны әйтәсем бар әле дип. Менә ишемдә әлегә шундый әйтәсе сүзләрем булганда язам да язам. Ул теге мен канагатсызлык яки теге негативный шундый состояние, алар миңа хас түгел. Димәк, сез үзегезнең иҗат иткән һәрбер иҗат җимешегез белән канәгатьсез. Канәгать дип әйтимме, менә ничек яратам. Менә ничек яратмыйсың бүген Алсу Абульханова ничек матур дип җырлый минем җырларым. Ничек итеп аны яратмыйсың инде? Диана Ишниязова, мен аны көне буена җылый-җылый тыңларга тыңлый алам аның менә янган күңелен. Менә Гүзәлия күп минем сүзләргә хитлар иҗат итте. Һәрбер җырым, һәрбер менә җырчы, алар минем өчен менә бала кебек, аларның барысын да яратам мин. Бармысың ул җырчылар арасында шундыйлары, Флюра апа, менә сез җырны иҗат иттегез, әйме? Күңел түрләреннән чыкты ул сезнең ул ки, ул шигырь. Сез аны менә тоясызмы, кайсы җырчыга бирергә икән? Үзегез шалтыратып аларга мөрәҗәгать итәсезме? Әллә инде ничек? Ул төрлечә була инде ул. Ул менә теге кай вакытта сорап алалар, кай вакытта үзем тәкъдим итәм, менә матур тавыш булса, менә шул җыр аның тавышы белән шундый матур яңгырар иде дип уйлыйм да үзем тәкъдим итәм. Төрлечә була инде ул. Бер төрлечә генә булмый. Сорап алалар кайчак теге үзең тәкъдим итәсең. Әйтеп китегез әле үзегезнең хисләрегез белән уртаклашыгыз әле. Флюра апаның шигырьләре, ни өчен аның шигырьләрен сайлыйсыз икәнсез? Мен үзем профессиям буенча телче. Аның шигырьләрендә шул хәтле тирән мәгънә, безнеңчә әйткәндә, идея, тема, проблематика бар. Һәм мин бик нык шигырьләр яраткан кеше. Аның шигырьләрендә ниндидер көч бар, наз бар, күңел тула ятлаганда, сөйләгәндә, һәм аны бик нык ихтирам итәм. Ул шигырьләрдә яза, ул рәссамда, ул көйләрдә яза. Һәм ул шул хәтле ак кеше, шул хәтле ачык күңелле, бик якын ахирәт. Һәм аның кырында бик талантлы, бик яхшы, чиста күңелле кешеләр. Бик ихтирам итәм Флюра ханым. Аның җырлары бүгенге көндә актуаль темаларга языла, халыкның тормышы чагыла. Алар бер яктан гади булса да, аларның эчтәлеге менә безнең күңелләргә якын дип әйтәсем килә. Менә әле аның яңа матур китабы чыккан, ул китабы белән шатландырды. Һәм киләчәктә без аңа уңышлар телибез. Шулай иҗат итсен, иҗат чишмәләре саекмасын, һәм безне шатландырып, куандырып торсын узак еллар. Мы пришли на концерт Флюре, потому что нам очень нравится ее музыка, ее творчество. Мне вообще нравится этот человек. Такая прекрасная женщина. Я видела ее картины, я видела, чем она занимается, как она поет. Дай Бог, чтобы еще она создавала, чтобы была такая прекрасная музыка, чтобы звучала, и мы могли слушать на ее концертах. Большое спасибо. Пожелать Флюрапе побольше творческих успехов, побольше таких шикарных картин, как она пишет, песен. Исполнители начали ее петь, Айдар Галимов и другие исполнители. Хотелось бы пожелать им хитов, настоящих хитов, которые были во всех хит-парадах. Иҗат чишмәләре саекмасын, иҗаты җимешле булсын, менә шулай әлеге кебек сәламәтлектә, шатлыкта, куанычта гомер кичерсен. Başlar eylenen sağında ingine minnet.
килеп чыга Флюра Шарипованың иҗат иткән шигырьләренә көйләр иҗат итү? Стихи Флюры Шариповой отличаются от остальных очень доступным для понимания смыслом. Она очень правильно, грамотно выражает, и это настолько незамысловато получается, как бы зур мәгънәсе бар, и простым доходчивым языком она это все пишет. С первого взгляда я влюбилась в ее творчество, начала просто стихи вижу, и сразу возникает мелодия. Многие спрашивают, как это происходит. Я не могу это объяснить, но просто действительно, когда какие-то стихотворения новые она мне отправляет, я сразу же мгновенно понимаю, что это будет песня. Это будет песня, это будет хит, и определенно уже для себя понимаю, кому какие стихи, какие слова, какая песня, кому уже будет она принадлежать. Менә шундый бер кызыклы фикер ишеттем шушы көннәрдә генә әйме композиторлардан. Менә алар җырны иҗат итәләр, алар инде күрәләр, күз аллыйлар, җырчы аны ничек итеп һәрбер сүзен башкарырга тиеш. Нинди тональностьта, нинди энергетика белән. Ә сезнең шундый очраклар булганы бар, менә ул җырчы кайсыдыр өлешен җиренә җиткермәде бу җырның. Һәм сез аңа барасыз да өйрәтәсез, юк, әйдә менә булайрак җырла, булайрак тырыш дип. Юк, олай өйрәтеп йөргәнем юк. Чөнки ул җыр менә мин җыр яздым бит инде. Ул менә минем генә җимешем түгел. Ул җырга менә җырлаган кеше үзенең хисләрен, үзенең тойгыларын, үзенең дөньяга карашын сала. Аны мин ничек син олай итеп җырламыйсың, булай җырла дип әйтәм. Беренчедән мин вокалистка түгел. Мин теге вокальный ниләрем бик түбән дип әйтим инде, данныйларым минем. Җырчылар шундый җырчылар җырлый җырны. Алар үзләре бит инде шундый матур итеп башкара. Мин рәхмәтлегенә ничек аларга менә шулай итеп җырламадың дип әйтәсең инде. Сукланып карап торам мин. Ушым китеп сукланып карап торам алар менә җырлаганда. Ярый. Флюра апа, бу бит инде шоу-бизнес дөньясы, әйбет менә сер булып калмасын, чөнки сер итеп кенә тапшыру барлык серләрне ачарга тырыша. Бүгенге көндә сезнең җырыгызның, бер җырыгызның уртача хакы күпме икән? Уртача хакы дип әйтә алмыйм мин. Төрлечә була бит инде ул. Менә хәзер шул хак дип әйтсәм, как-то дөрес булмый. Чөнки һәр кеше белән мин сөйләшәм. Кайбер кешенең тавышы матур, аларга хәле булмый. Анарга мин булай бик аз гына гада бирәм, бушлай да бирәм. Менә шундый матур тавышлы булса. Кай вакытта менә акчам бар, миңа җыр бир дигән кешеләр бар, тавышлары шамый, мин андыйларга бирәсем дә килми. Акчага карап менә мин үзем тормышка менә шундый карашым. Барсында җан аша. Теге дөньяга ничек дип әйтим инде, акча аша карамыйм мин. Бүген акча бар, иртәгә юк. Ул бер кешедә байлыкны да алып китми, акчаны да алып китми. Ул бер көнлек кенә ул. Җан байлыгы кирәк. Җан матурлыгы кирәк. Флюра Шарипованың иҗатдаш дуслары, бүген шатланып, рәхәтләнеп килдек аның шушы бәйрәменә. Чөнки Флюра ул шулкадәр ихлас кеше, аның шигырьләре бик фәһемле, мәгънәле, көйләре күңелгә үтә торган. Җырлары бик матур, үзе дә бик матур җырлый. Без аның белән байтак еллар иҗатдаш дусларбыз, аның байтак җырларын җырлыйбыз. Һәм әле яңа җырларда бик күп алда. Менә мин юбилей концертыма алла бирсә, аның тагында 2-3 җырын, яңа җырларын, бик матур җырларын әзерлим. Флюрага әйтәсе килә инде, яңадан яңа уңышлар, тагында матуррак җырлар, исәнлек, саулык. Алда тагында юбилейлар бик күп булсын, аларны исән сау каршылап, шатлыклар белән шулай бергә үткәрергә язсын дигән теләкләребез. Бик күптән башланды инде безнең иҗади дуслык, чынлап та мин аны инде җыр ашагына да белмәдем. Ул бит инде матур бәйрәмнәр, юбилейлар алып бара, шул яклап та белә идем. Һәм инде мин аны шуннан соң җырлаганын, матур җырлаганын ишетеп, күреп, белеп, мин аны туры эфирларга чакырдым инде. Аның җырлары шулай безнең эфир дарьяларыбызны һәр чак бизәп тора, халык ярата. Чынлап та җырлары үзенчәлекле, матур, мәгънәле, тагы да кабатлап әйтеп
тору мен дейлигизне халык шан жырчы, үзе шагыйре, үзе композитор, үзе рәссам бит инде. Күңеле матур кеше шулай буладыр инде ул. 55 яшы белән чын күңелдән котлыйбыз һәм инде шигъри юллар белән әйтәсем килә. 55 яшь матур гомер, 55-тә 25, бишлеләрен 100-гә илсен, чик белмәсен алар һич 55-тән 105-кә барыр юлың киң булсын, бәхетең дә, саулыгың да, Флюракай, яшьлегеңә тиң булсын. Амин, шулай булсын. Исәннәрмесез? Сезгә Мәскәүдән кайнар сәламнәр алып килдем менә шушы бүгенге матур үземнең дустымның кичәсенә. Дустым дип тә киттегез Гүзәлия. Димәк, Флюра Шарипова белән сезнең арада иҗади мөнәсәбәтләр генә түгел, сез әле дуслар да, шулаймы? Без ахирәтләр һәм менә иҗатташ дуслар да безнең бергә иҗат иткән җырлар бик күп, алар 15-кә якын. Менә 7 ел без дус, аралашып торабыз, дус шулай иҗат итәбез. Дус буларак менә сезгә нинди дус ул сезнең өчен? Нинди дус? Дус була или юк ул? Дус, чын дус. Чын дус, димәк, сезгә аның кайсы сыйфатлары сезгә аның аеруча ошый менә кеше буларак, дус буларак? Менә мин анардан ничектер пример алырга тырышам, аның кебек сабыр буласым килә, ләкин мин бик килеп чыкмый, конечно, мин сокланам аның сабырлыгына. Анарда булган, анарга хас булган йомшаклык миндә юк, мин анарга да сокланып берим. Бүгенге көндә Флюра апаның иҗатында нәрсә җитми сезнең фикергезчә? Мин алай әйтә алмыйм, чөнки аның үзенә генә хас булган стиле бар. Кабатланмас, аның үз моңы бар. Менә ошаш тавышлар да күп. Ошаш берсеннән берсе шаган җырлар теге иҗат иткән авторлар да күп. Менә мин туры әйтәм. Менә Флюраның җырлары кабатланмый аның. Аның ниндидер үзенә генә хас булган темалар, каяндыр табып ала аларны беркемдә булмаган темалар. Шундый прям йөрәккә үтә торган ихлас, чын күңелдән. Ул менә кайсы кеше ул аннан бер җөмлә ала, тегеннән бер җөмлә ала. Аның шигырьләре тулы, җырлары да шундый. Флюра күлмәкләрегезне бүген бик яш алыштырдыгыз. Алар берсеннән берсе шундый зауыклы. Кемнәр әзерләргә булышты? Үзегезме, кызыгызмы? Сәлимә бит инде күлмәкләремне ясады, шул фасоннарын ниләрен. Людмила текте, даже минем янымнан да китмичә, мине һәрбер чыгышымны чыгарды шулай дип. Шуннан Валентина Кузьмина дигән тегүче миңа бик күп костюмнар теккән иде, теге концертларга да, бу концертта да мин аның теккән кием күлмәген кидем әле. Менә монысын инде менә минем кызым үзе күз аллап үзе шулай уйлап чыгарды да, шуннан без аның белән эшләдек, кызым белән. Тегүен Валентина Кузьмина текте. Менә Людмила белән Сәлимә бүгенге концертка берничә менә күлмәкне тектеләр. Шулай хакын төрлечә инде ул без теге ничек дип әйтим, бик кыйбатлы әллә нинди нәрсәкәйләр түгел. Матур булсын, теге скромны гына булсын, ачык булмас минем костюм. Элиза, менә бүген без күп кешеләрдән интервью алдык, һәм бик матур фикерләр ишетеп киттек синең әниең турында. Әни буларак син аны нинди сыйфатларын безгә әйтеп китерең? Нинди әни ул Флюра апа? Заботливая, добрая, нежная, самая лучшая мама на свете. Она очень добрый, честный и душевный человек. Я, не знаю, прекраснее человека на свете не видела еще. Правда, очень добрая, нежная и отзывчивая. У нас с детства такое общение, что не как мама с дочкой, а мы как подруги. Поэтому, если действительно что-то мне не нравится, то я ей об этом говорю, и мама совсем не обижается. То есть учитывается это все. Желаю ей дальнейшего процветания, творческих успехов и всего самого наилучшего. Она этого всего достойна. Мама, я тебя люблю. Менә кызыгыз турында да әйтеп киттегез.
Элиза исемле кызыгыз бит инде үсеп киләме? Флора апа, менә кызыгызда үзегезнең бер таланты ягызны сизәсезме, күрәсезме? Кызым ул бик талантлы, ул да рәсемнәр ясый, тик рәсемнәр ясау белән шөгыльләнми. Ул юрист, БГУны бетерде, ул юридический факультетны, ул менә юридический юлдан китте инде, иҗат эше белән шөгыльләнми. Но ул минем кебек үк җырларны да ярата, матур җырлый да ул. Ул менә әйтеп торам бит, менә шул күлмәкләрне миңа ярдәм итә уйлап табырга. Шундый иҗат күңелле кеше инде, юрист булса да. Иҗади күңелле, әмма ләкин иҗат юлына сез аның менә гомумән китүен теләр идегезме? Теләр идем дип, мин һәр вакытта минем әтием шундый булды. Менә сез нинди юл сайлыйсыз, ул сезнең эшегез. Мин ярдәм гына итәм дип. Мин дә кызыма юрист бул дип әйтмәдем. Ул бик талантлы әйтеп торам бит. Ул шул тиклем миннән дә әйбәтрәк рәсемнәр ясый, но рәсем ясау белән шөгыльләнми. Тавышы матур, но җырламый. Ул менә анарга шул юридический шөгыль, шул юридик шөгыль күңеленә ныграк ята. Шуңа күрә ул сайлаган юл бит ул. Аның язмышы, аның юлы. Без алар өчен бер нәрсә дә уйлап табырга да, аларны үтәргә, теге юлга, аларның юлын сайларга тиеш түгелбез. Без аларга ярдәм итәргә тиешбез. Флора апай, будьте счастливы, как женщина, будьте счастливы как мама, будьте счастливы как художник, как композитор, как поэт. Пишите, творите новых творческих успехов. Сезнең каршыгызда, хөрмәтле тамашачылар, шулай ук шушы концертка бик күп көч салган, оештыру мәсьәләләрен чишеп йөргән безнең талантлы кызыбыз Дилә Мөхәммәдиярова. Хәерле кичләр сиңа, Дилә. Хәерле кич. Дилә, менә бит әле син бүген оештыру мәсьәләләреннән башка сәхнәгә чыгып бик шундый иштәлекле итеп, матур итеп шигырь дә башкардың. Ул инде әлбәттә Флора апаның иҗат иткән шигыре. Син гомумән шигырьләр сөйләргә элек Син гомумән шигырьләрне илектән сөйлисеңме, әллә Флора апаның шигырьләрен сөйләп сөйләргә булдыңмы? Менә нинди кичерешләр тойдың син бүген бу шигырьне сөйләп? Гомумән мин шигырьне бала сактан һөйләйм. Бала сактан төрле конкурсларда катнашып шигырь һөйләү ул минең теге дөньям, стихиям дип әйтәләр бит инде. Һәм Флора апайның шигырьләрен айрылса нык яратам. Уның шигырьләре шул тиклем йөкмәткеле, шул тиклем истәлекле һәм тормышсан. Һәм бу шигырьне мин шул шигырьләрен һайлап алдык. Илгиз Таһиров менән яшьтәр театрынан актер Илгизгә мин зур рәхмәтлемен, риза булып, минең менән бергәләп икәүләшеп укыган өчен. Һәм Флора апайга рәхмәт әйткем килә. Шигырьләре өчен, ярдары өчен, гомумән булганы өчен. Чөнки мин Флора апайымды үземнең апайым кебек шул тиклем яратам һәм Флора апай, һиңа бәхет, шатлык, уңыштар һәм менә шулай итеп кешеләргә, тамашачыларга, якындарыңа нур бүләк итеп, бу дөньяла атла алга. Рәхмәт, Флора апайым. Флора апа, менә кызыгызга ярдәм итәм дисез, әйме кырыйгызда шундый күп зур ярдәмчеләр булды дип әйтеп киттегез. Менә чынлап та иҗат итәргә, шушындый матур тамашаларны үткәрергә сез үзегез генә көч салдыгызмы, иганәчләрегез булдымы, кемнәр ярдәм итте? Финанс яклап әйтәсем килә. Финанс яклап та, бүтән яклап та минем ике туганым һәм ике туганнарым һәм бер туган апайларым шулай ярдәм иттеләр. Мин бер үзем генә ярып чыга торган эш түгел бит инде ул. Бик күп көч кирәк. Шуннан Фарзананы әйтеп үттем бит инде мин. Фарзана менә шул тиклем талантлы. Ул менә чынлап та аның менә һәр нәрсәгә үз карашы матур итеп шуны эшләп җиткерә белә.
Шул Фарзана бу концертның башыннан алып азагына тиклем эшләнеше шул Фарзанага рәхмәтлемен инде мин. Ул шулай итеп җиңеп чыкты дип әйтәләр. Фәрзәнә, менә сез бүгенге тамашаның сценарий автор режиссеры буларак әйтеп китегез әле. Гомумән менә Флюра апа белән шушы тамашаны әзерләгәндә нинди авыр мәсьәләләр туды? Сезнең идеялар бер дулкында идеме? Гомумән сез халыкка җиткерәсе килгән фикерегезне бүгенге концерт белән җиткерә алдыгызмы? Без бұл концертқа инде Флюра апай менән икенче ел готовимся. Былтырдан алып ошо концерт турында хыялланабыз. Былтырдан алып уже идеялар уйлай башланык. Без уны ошо һәрбер йыр башынан фея образында матур итеп күрһәтергә теләнек. Шуга һәрбер йыр алдынан ул шулай итеп килеп сыгала, матур гына итеп югала, йыр исеме языла бит инде. Һәм шул задумка икәүләп уйланык, без әлбиттә бер тулкында булдык һәм бүген Аллага шөкер бу көн килеп тә җитте, матур итеп гөрләп концерт үтеп тә китте. Мин Флюра апай менән горурланам, мин бик шатмын. Аллага шөкер без булдырдык. Аңлавымча сез әле бүгенгесе көндә ирекле, шулай бит. Менә үзегезнең мәхәббәтегезне очратып, үзегезгә тиң кешене табып гаилә корырга андый планнарыгыз, уйларыгыз, теләкләрегез бармы? Менә минем каравымча матур гаиләләргә багышланган бик күп җырларым бар. Менә бу тормышта, бу дөньяга килгән һәр кеше матур парлы булырга тиеш, матур гаиләле булырга тиеш. Һәм матур гаиләләргә бик нык сокланам мин. Мин менә урамда күрсәм дә шундый сокланып карыйм. Менә шундый гаиләләр күбрәк булсын иде дип. Ләкин ул бездән генә тормый бит, ул Аллаһ Тәгаләдән килә. Димәк, миңа шулай ялгыз яшәргә Ходай кушкан. Шуңа күрә ялгызмын. Ал теге син телисең, мин телим дип алай итеп әйтеп булмый инде ул. Мин иҗатка шулай Ходай кушкандыр дип уйлыйм инде. Апа, менә әйтеп үтәргә кирәк, сез талантлы, искитмәле талантлы композитор, шагыйрә име. Безнең Башкортстаныбыз гомумән андый талантларга бай. Ничек уйлыйсыз, менә композиторлар, шагыйрьләр арасында конкуренция, көнчелек хисләре бармы? Белмим, аның нәрсәсе көнчелек булырга мөмкин инде, чөнки менә даже минемдә менә бер җырчыны алсаң, кайбер җыры ошый, кайбер җыры ошамый. Теге композиторларны алсаң да кайбер җыры ошый, кайбер җыры ошамый. Минем җырларымда кайбер кешегә ошый, кайбер кешегә ошамый. Һәр кемнең үз урыны бу тормышта, һәр кемнең үз иҗаты, үз тыңлаучысы. Шуңа күрә һәр кемгә дә урын бар. Ходай бит безне яраткан нәрсә өчендер. Менә ул сорау урынсыздыр дип уйлыйм. Чөнки менә яланга чәчкә җиргә чыксагыз, анда нинди генә үләннәрдән нинди генә чәчкә юк. Шулай бит. Флюрочка моя самая близкая подруга. Я ее очень люблю. Она отзывчивая, добрая. Человек, который талантлив во всем. Желаю тебе, Флюрочка, всего самого доброго, чтобы все в твоей жизни складывалось так, как ты хочешь. Целую тебя, обнимаю, твоя подруга. Яраткан кешеләрегезгә, яраткан тамашачыларыгызга Флюра апа сездән теләкләр. Менә бүген сәхнәдән дә әйттем бит әле. Менә бүтән нәрсәдән дә яхшылыкны күрергә тырышырга кирәк. Ул менә начарлыкны күрәм дисәң, бүтән нәрсәдән дә начарлыкны күреп була. Әгәр дә яхшылыкны күрәм дисәң, бүтән нәрсәдән дә яхшылыкны күреп була. Менә дөньяга ничек карыйсың? Дөнья сиңа шулай ачыла. Менә шулай һәрбер мине тыңлаган, минем җырларымны тыңлаган кешеләргә менә шундый дөньяны яратып, матур итеп яшәсеннәр иде дип теләр идем мин. Һәм бәхетле булсыннар, таза булсыннар, гаилә бәхете бирсен барсына да, балалар исән сау булсын, дөньялар тыныч булсын. Менә шулай инде. Амин, амин, рәхмәт, шулай булсын. Тамашачылар, сез дә игътибар белән тыңлагансыздыр шундай җылы, татлы, эчкерсез әңгәмәне Флюра Шарипова белән, һәм инде аның теләкләре сезнең күңел түрләренә дә кереп утыргандыр, һәм сез үзегезгә матур нәтиҗәләр ясагансыздыр дигән ышанычта каласы килә. Зур рәхмәт сезгә, Флюра ханым. Тагы да сезнең шушындай матур күркәм бәйрәмнәрегез белән без Туган тел телеканалының сертификат тапшыру ихлас күңелдән тәбрик итәбез, һәм инде әлбәттә сезгә шундый матур берсеннән-берсе күркәм сыйфатларыгызны югалтмыйча, үзегездә тормышның һәр минутыннан тәм табып, иҗади җимешләрегез белән халыкны тагы да алдагы елларда сөендереп яшәргә Ходай Тәгалә сезгә һәрвакыт көч һәм дәрт бирсен. Концерт тәмамланды, пәрдәләр ябылды. Димәк инде, дусларым, сертификат тапшыруында бүгенгә шуның белән тәмамлый дигән сүз. Флюра Шарипованың иҗаты сезнең күңелләрегезгә дә хуш килгәндер. Чөнки берсеннән-берсе матур фикерләр, берсеннән-берсе матур иштәлекле, моңлы җыр көйләр бүген концертыбызны бизәде. Мин инде
тапшыруын әзірләп алып баручы Роза Хайруллина, һәр вакыттагыча сезгә, дусларым, изге теләкләрдә калам. Бер-берегезне саклагыз, һәр минуттан сөенеч һәм куаныч табып яшәргә тырышыгыз. Киләсе матур татлы очрашуларга тиклем, дусларым. Пока-пока.